Хәерле кичләр булсын һәр барчагызга, исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар. Язгы җомга кичендә эфирда Саба дулкыннары телевидениесе. Һәм һәрвакыттагыча атна информацион программасында сезне узган көннәр яңалыклары белән таныштырырбыз. Студиядә Гөлназ Гатауллина. Бүгенге чыгарылышта урын алачак кайбер темалар турында кыскача. Районыбызда язгы кыр эшләре дәвам итә. Татарстан Республикасы ветераннарының төбәк иҗтимагый оешмасы Сабада күчмә республика семинар-киңәшмәсен үткәрде. Татарстан Республикасы Социаль фонды хезмәткәрләре Сабада спартакиада ярышларында көч сынашты. Бу һәм башка яңалыклар турында алдагы минутларда тулырак сөйләрбез. Кояшлы көннәр үзенекен итте, басу-кырларда кар катламы инде бетте. Моңарчы һавада тургайлар җыры гына эленеп торса, хәзер бу тавышка техника гөрелтесе дә кушылды. Районыбызда язгы кыр эшләре гөрли. Игенчеләргә җирдәге дымны саклап калу хәстәрен күрергә, уҗымнарны вакытында тукландырырга, шул ук вакытта чәчү эшләрен тиз һәм сыйфат белән башкарырга туры килә. Юлбат авыл хуҗалыгы предприятиесенең игенче-механизаторлары да язның бер көне ел туйдыра дигән халык мәкален онытмыйча, алны-ялны белмичә эшлиләр. Язгы кыр эшләре вакытында һәр сәгать исәптә. Язгы кояш, җилле һава торышы тагын да ашыгырга мәҗбүр итә. Районыбыз хуҗалыкларында язгы кыр эшләре гөрли. Юлбат авыл хуҗалыгы предприятиесендә дә эшнең кызу вакыты. Хуҗалыкның игенче-механизаторлары унберенче апрельдә быелгы язгы кыр эшләрен башлап җибәргәннәр. Иң элек күпьеллык үлән басуларында тукландыру үткәрелгән. Кыр эшләре нәкъ менә язгы ашламаларны басуларга кертүдән башлана. Әлеге чара бөртеклеләрнең уңышын арттыру һәм сыйфатын яхшырту эшендә бик нәтиҗәле. Бу атнада хуҗалык хезмәтчәннәре 90 гектарлы күпьеллык үлән басуында аммиак селитрасы белән тукландыру үткәрделәр. Язгы кыр эшләре вакытында аларга Саба аграр көллияте студентлары да ел саен ярдәмгә киләләр. Хуҗалык механизаторлары исә ел әйләнәсе хезмәттә. Кышкы чорда терлекләргә азык кертү, тирес түгү эшләрен, оператор вазыйфасын башкарсалар, язгы кыр эшләре башлангач та игенчеләр сафына кушылалар. Фәнил Фәләхиев һәм Фәрит Дәүләтҗанов хәзерге вакытта язгы кыр эшләрендә катнашалар, басуларга ашлама чыгаралар. Менә хәзергесе вакытта шул иртәнге алтыда чыгабыз инде, ашламап чыгабыз, уҗым тукландырабыз. Шундый эшләр белән шөгыльләнәбез. Менә ике трактор, аты бер генә тракторга ерак, теге өлгереп тә булмый. Ике трактор булганда җайлы инде. Бар бар эш бар. Менә яз көне тракторда эшлим мин. Шул җәй көне инде, әй, кыш көне оператор фирмада сыер савдырам. Ә көзгә комбайнга инде эш булып тора, булып тора. Дизель трактор белән чәчүләр чәчтем, хайран гына юллар. Хәзер Беларус белән ашламалар ташыйм. Чәчү беткәнчә хәтле. Әйе, Аллага шөкер, әле эш бар. Эшне биреп торалар. Сөенә-сөенә барабыз эшкә. Арып армыйбыз да, исән-сау кайтып яткач, я Алла, кайттык дип, исән-сау кайтып ятабыз. Эш көннәрен операторда тоже и шушы трактор белән кормалар да кертәм. Трактор ватык вакытларында эшне биреп торалар, эшсез калган юк, эш көн саен эш. Ә менә бу куәтле техниканы Рафил Рәхимуллин иярлей һәм ул 125 гектарлы басуны тырмалау үткәрде. Яңа тырмалау агрегаты аңа эшне тиз арада башкару мөмкинлеге бирә. Калкулыктагы басу инде өлгергән һәм монда бер еллык үлән чәчеләчәк. Унберенче апрельдә чыккан идем. Шул әле монысына кереп чигенә башладым. Норманы үтибез инде, 72 гектар. Үти алмасак, калыбрак эшлибез инде. Соңрак кайтабыз. 7, 8 да була, 9 да була. Юк, мин үзем генә эшлим. Смена юк. Иртә белән шул 6-ларда менәм. Майлаганчы, заправка ясаганчы, чыгып такканчы, шул 7-ләр тулып китә. 8-нче яртылар була. Шуннан кичә кадәр инде обедка туктыйбыз, ужинга. Хуҗалык агрономы Фидәил Хисамиев һәр эшне күз уңында тота, тиешле срокларда башкаруны тәэмин итә. Мондагы һәр басуның үзенчәлекләрен исәпкә алып эшлиләр. Хуҗалыкта 2382 гектар сөрү җире бар. Шуның 377 гектары күпьеллык үләннәр. Бүгенгесе көндә бер агрегат белән әлеге үләннәрне аммиак селитрасы белән бер центнер ярым күләмендә тамырдан тукландырабыз. Менә инде күреп торасыз инде, басу әле дымлырак. Шушы дымга ашламаны салып кую бик инде мәслихәт вакыт, бик дөрес вакыты. Шулай ук инде тамырдан тукландыруга безнең планлаштырылган 425 гектар мәйдандагы арыш һәм тритикале уҗымнары дагын. 1567 гектар мәйданда. Зәп тырмасының 300 гектар лабы инде бүгенгесе көндә тырмаланган. Әлеге эшләрдә безнең Заря маркалы тырма белән К700 тракторы, шулай ук инде обычный тырмалар белән инде ХТЗ һәм 1221 тракторлары эшлиләр. Эш безнең инде тукландыру эше бара бер сменада. Чәчкеч артында аграр көллият студентлары эшлиләр. Алар инде менә безнең шушы җирлектә туып үскән җегетләр шушы хуҗалыкка язгы кыр эшләренә, җәйге эшләргә, урып-җыю чорларында инде эшкә кайтабыз дип атлыгып торалар. Шундый эшчән егетләрне тәрбияләп үстергән әти-әниләренә һәм инде безгә булышлык күрсәтүче аграр көллият директоры Закирҗан Минулловичка рәхмәт. Бу көннәрдә хуҗалыкның игенче механизаторлары уҗымнарны тукландыралар, шулай ук зәб тырмасы эше дә бара. Хәерле, имин, мул уңышлы еллар килсен! Бу атнада Саба районында Татарстан ветераннар җәмгыяте региональ бүлекчәсенең күчмә семинар-киңәшмәсе үтте. Чарага республиканың барлык район, шәһәр һәм авыл беренчел оешмалары җитәкчеләре килде. Кунаклар иң элек Байлар Сабасы үзәгендәге Билгесез солдат, тыл хезмәтчәннәре һәм интернационалист сугышчылар һәйкәлләренә чәчәкләр салдылар. Аннан соң автобусларга бүленеп район буенча экскурсия кылдылар, районның барлык кызыклы урыннары белән таныштылар, мастер, классларны күзәттеләр. Шулай ук өлкәннәр клубы, Саба һәм Шәмәрдән ветераннар советы эшчәнлеген, махсус хәрби операциягә гуманитар ярдәм әзерләүче штаб, һәр җирлектә өлкәннәрнең хәрби хәрәкәтләр зонасына аш-су ризыклары, көндәлек кирәк-яраклар әзерләү барышын карадылар. Килгән кунаклар күргәннәреннән бик канәгать калдылар. Искиткеч очрашуга чакырдыгыз. Семинар, менә республикада семинар. Менә бу семинар вакытында иң беренче впечатление кешеләрнең ни шулкадәр русча ничек от души, чын күңелдән шулкадәр эчтән чыккан яхшылыклары, һәрберсен әйтерсең сайлап алганнар аны. Менә кая гына керсәк тә, хоть музейда, хоть сездә, кая гына барсак та, бөтенесе от души. Безгә бик ошады. Аннан соң планировканы шулкадәр үтәгәннәр, от и до. Бернинди ару булмады. Монда бит инде барыбер өлкән яшьтәге кешеләр. Һәрберсе өлкән яшьтәге. Ару дигән әйбер вообще булмады. Биергә дә хәлебездән килә, әле тагы дальнейшемда җырга хәлебездән килә. Бик зур рәхмәт сезгә. Менә ветераннар советында эшләгән кешеләр, алар кешене яратырга тиешләр. Бит инде кайберләре алай нитмиләр. Һәрбер кешене яратып, Үзе эшләп күрсәтмәсә, анага иярүче булмаячак. Иң беренче үзең син эшләп күрсәтергә тиеш. Шул вакытта да, шул вакытта гына синең арттан кеше иярә ала. Безнең авылда да шундый ук хәл. Кайбыч авылында менә нинди генә эшкә тотынсак та, һәрберсе катнаша. Менә шушылай ук сездәге шикелле без ни, Токмачын да кисәбез, активлар да, аннары госпитальләргә әйберләр дә җыябыз. Аны без күп җибәрдек уже. Аны безнең Буа районындагы төп председатель Җәүһәр Исламовна, ветераннар советы председателе. Аның эше, менә без Казанга бардык иде, анда республиканский нидә, конкурста мин икенче урын алдым. Акча да алып кайттык. Җәүһәр Исламовна җитәкчелегендә бик актив. В Сабинском районе первый раз. Впечатление очень хорошее. Вот. Где бы мы ни были, люди доброжелательные, настроение хорошее. Чувствуется, что здесь, в этом Сабинском районе, очень хорошее руководство республики. Вот, оказывает большое внимание, особенно пожилым людям нашего поколения, детям войны. Вот. Здесь очень хорошая поставлена работа Совета ветеранов. Вот. Все, все, как говорится, что требуется для пожилого человека, здесь все выполняется. Наш район небольшой. У нас население 13 500 человек. Вот. У нас 25 первичных организаций. Вот. Все первичные организации работают, особенно сейчас. Вот. Так же, как и в вашем районе, оказываем посильную помощь нашим бойцам. Также вяжем сети, готовим свечи окопные. Вот. Также, значит, вяжем, значит, и носки, и варежки. Ну, посильно помогаем. Наш район в это уже отправил 24 автомобиля. Вот. И очень много самые оказывает помощь наши ветераны. Ветераннар советларының күчмә киңәшмәсе нәкъ менә өлкән буынның махсус хәрби операциягә ярдәме, аларның бу эшкә мөнәсәбәте мәсьәләләре темасын колачлады. Киңәшмә эшендә Татарстан Республикасы ветераннарының, пенсионерларының төбәк иҗтимагый оешмасы рәисе Хәбир Иштирәков, Татарстан Республикасының Хезмәт, мәшгульлек һәм социаль яклау, Сәламәтлек саклау министрлыклары вәкилләре, Саба, Әгерҗе, Арча, Балтач районнары башлыклары урынбасарлары, махсус хәрби операция зонасына ярдәм итүче волонтерлар катнашты. Хәбир Иштирәков республика буенча бүгенге көндә лаеклы ялда булган өлкәннәребезнең хәрби хәрәкәтләр зонасына ярдәм әзерләүдә зур көч куйганнарын билгеләп үтте. Первые волонтеры при местных советах ветеранов первыми откликнулись и включили сбор гуманитарной помощи участникам специальной военной операции. С самого начала операции и по сегодняшний день почти 200 тысяч наших активистов собирает, отправляет на фронт передвижные бани, печки-буржуйки, пекут пироги, делают сухие супы, сладкий чак-чак и так далее, так далее, так далее. Плетут маскирующие сети, шьют поддержкой подушки одеяла. Саба районы ветераннар оешмасы рәисе Альфред Габдрахманов районыбызның беренчел ветеран оешмаларының махсус хәрби операциядәгеләргә ярдәм итүдә өлкәннәребезнең керткән өлеше турында тәфсилле чыгыш ясады. В связи с проведением специальной военной операции поддержка военных, их семей стала приоритетной задачей для всего государства. В связи с этим волонтерство по-настоящему стало социальным явлением. Люди всех возрастов объединились для помощи бойцам и их семьям. Пенсионеры нашего района добровольно объединились в волонтерские группы на безвозмездной основе, помогают нашим воинам и их семьям. В Сабинском муниципальном районе в работе по оказанию волонтерской помощи спецвоенной операции и членам их семей участвует более 600 волонтеров. Задействовано 8 водителей для доставки помощи. Действует 12 кураторов в сельских поселениях. Организовано 8 штабов, осуществляющих координацию деятельности волонтеров. Действуют цеха по производству консервов, сушке овощей, изготовлению маскировочных сетей. В результате изготовлено 130 тысяч порций сухого супа, высушено 5 тонн мяса, 20 тонн зелени, направлено 3000 писем солдату от детей. От населения получено 50 овец, 3 коровы, 400 ведер маринованного мяса, 3000 банок консервов с рагу. Изготовлено 250 палок колбасы. Ежедневно гуманитарная помощь направляется на СВО как нашими водителями, так и водителями соседних районов. Чара ахырында үз эшләрен озак еллар дәвамында намуслы башкарган ветераннар советы рәисләренә төбәк иҗтимагый оешмасының күкрәк билгеләре, Рәхмәте, Почет грамотлары, Саба муниципаль районы Мактау грамоталары тапшырылды. Шулай ук региональ бүлекнең Рәхмәте белән махсус хәрби операция зонасында булучыларга аеруча зур ярдәм итүче волонтерлар да тәбрикләнде. Бу чарага Арча районыннан волонтер, Үзебезнекеләрне ташламыйбыз хәрби хәрәкәтләр ветераннарының региональ иҗтимагый оешмасыннан Илнур Яруллин да чакырылган иде. Ул махсус хәрби операциядә булучыларга яннарында торып ярдәм итүчеләрнең берсе. Нинди эшләр башкарганлыгы турында семинарда булучыларны яхшылап таныштырды. Оешма исеменнән шушы эштә кулга-кул тотынышып эшләүчеләргә медальләр тапшырды. Лаеш районы ветераннар советы рәисе Саба районына тематик бүләк тапшырды. Алар снайперлар өчен сеткадан менә шундый маска киемнәр дә үрәләр икән. Семинар-киңәшмә мәдәният хезмәткәрләре һәм ветеран җырчылар, ансамбльләр чыгышлары белән үрелеп барды. Өлкәннәребез, аларның хезмәте, тәҗрибәсе бүген бик кирәк. Алар яшь буынга тәрбия бирүче, бүгенге вазгыятьтә иң олы ярдәмче, терәк. Татарстан Республикасы ветераннарының төбәк иҗтимагый оешмасы рәисе Хәбир Иштирәков киңәшмә ахырында карар кабул иткәндә дә менә шушы мәсьәләгә басым ясады. Җирле органнарның, җитәкчелекнең өлкәннәргә карата мәрхәмәтле булып, алга таба беренчел ветераннар советларының бигрәк тә шәһәрләрдә берләштерелгән челтәрен барлыкка китереп, аларга һәртөрле ярдәм күрсәтеп эшләвен теләде. Бу очракта Саба районын ул үрнәк итеп күрсәтте. 1995 нче елның 6 нчы июнендә Саба районы Олы Арташ авылында туып үскән Илфар Галимҗанов балачактан туган җирне саклауның, илнең патриоты булуның мөһимлеген аңлап үсә. 2013 ундүртенче елларда Ленинград өлкәсе Сабино бистәсендә хәрби хезмәтен үти. 2024 елның 28 нче мартында Казан шәһәре Батыр оешмасыннан контракт төзеп махсус хәрби операциягә китә. Тик, ни кызганыч, 2024 елның унҗиденче сентябрендә Донецк Халык Республикасының Ясиноват районы Мариновка торак пунктында махсус хәрби операция барышында батырларча һәлак була. Хәрби бурычын намус белән үтәгән солдат вафатыннан соң Батырлык ордены белән бүләкләнде. Әлеге кадерле бүләкне Илфарның әти-әнисе Эльмира һәм Илфат Галимҗановлар кабул итеп алды. Ул 2024 елның 28 мартында Батыр оешмасы аша контракт төзегән инде. Ул бездән качып төзеде инде контрактны. Ул мобилизациядән авырту сәбәпле калган иде. Менә аның уе инде гел армиядә 2013 елда армиядә булды инде ул. Шул армиядән кайткач тагын гел контракт төзеп китәргә исәпләп торды. Авырту сәбәпле аны гел бордылар, гел бордылар инде. Менә бу инде СВОга булгач каршы килүче булмады инде. Чөнки бит инде анда кеше кирәк, сугышчылар кирәк һаман тагын. Менә бер ел булды инде аның өйдән чыгып киткәне, 28 мартта. Үзенең теләгенә иреште инде, без аны теге үзе вафат булгач кына инде герой булган икән малаебыз дип сөйләштек инде менә атасы белән. Алар ике ай нидә булдылар инде, Оренбургский областьта учебкада булдылар. Аннан соң июнь аенда сугышка киттеләр инде алар. Әкренләп-әкренләп аларны кертә башладылар инде сугышка. Бер атналап, бер атналап. Эвакуациядә тагын булдылар инде алар. Бер атна югалып торалар инде, аннан соң хәбәргә чыгалар ие. Менә бу июнь аенда яраланды инде ул. Кулына осколоклар кереп, кулы сынып, бик еракка киткән иде инде сугыша торган җиреннән. Ләкин аларны ике атна эчендә кире кайтардылар инде менә шул. Аннан соң хәбәргә чыкмады, чыкмады инде. 4 сентябрьдә инде улым ул вакытта вафат булган. Без аның үлемен 13 сентябрьдә гына иптәшләре аша белдек инде. Ул анда инде геройларча һәлак булган. Аның ничек үлгәннәренә хәтле безгә инде минутына хәтле, секундына хәтле сөйләделәр. Болай инде официально 17 сентябрьдә үлгән дип куйдылар инде аны. Документта шулай тора инде. 9 ноябрьдә балабызны инде Ростов моргында табылды дип хәбәр килде. Балабыз тыныч инде, ярдәмчел. Теге бөтен кешенең сүзен тыңлый дип әйтәм инде. Аның теге уенда шундый булгандыр инде, ни. Әтисенә әйткән юк, әти мин үземнең профессияме таптым монда диеп инде. Өйләнергә өлгермәде инде, конечно, менә быел 30 яшь тулыр инде, 6 июньдә туган көне. Безнең дүрт балабыз. Ягъни бу малаебыз икенче малай иде. Олы кызым инде кияүдә. Оныкларым бар, оныкларыбыз бар. Кечкенә улым бар әле минем, 15 яшьлек. Һәм кызым янымда тора инде, яныбызда тора. 22 яшьлек кызыбыз бар тагын. Аллага шөкер инде, теге балаларны инде аны бала урынына кайтмыйсың инде баланы. Аллага шөкер инде, ярый балаларыбыз күп әле дип сөенәбез инде хәзерге көндә. Илебездә сугышлар тизрәк тәмамланып, андагы ир-егетләребез, хатын-кызларыбыз инде исән-имин үз өйләренә, үз аякларына кайтып керсен инде, керергә язсын инде, я Раббым. Ходай Тәгалә Тәгаләкәем аларны ташламасын инде, инде безнең инде балаларыбыз югалткан әти-әниләргә инде сабырлык биреп, алга таба яшәүне дәвам итәргә кирәк дип әйтәбез инде. Ничек кенә авыр булса тагын, бу авырлыкларны инде туганнарыбыз белән бергә-бергә кичерәбез инде. Тиздән Тиздән тугызынчы май Җиңү көне. Илебез Бөек Җиңүнең 80 еллыгын каршы алырга әзерләнә. Мәктәп музейларының ишекләре дә бу көннәрдә ешрак ачыла, экспонатлар баетыла, обелисклар тәртипкә китерелә. Сабабаш төп мәктәбе музее җитәкчесе, тарих, җәмгыять белеме фәннәре укытучысы Рания Исмәгыйлева өчен биредәге һәр экспонат кадерле. Авылдашларының Җиңү таңын якынайтуга керткән өлешен оныттырмас өчен бар тырышлыгын куя. Бергәләшеп музей бүлмәсенә үтәргә чакырабыз. Хәтер ул сүз генә түгел. Истәлекләр, тарихи мәгълүматлар күңелләрдә яшәсен һәм алар безне изге эшләргә рухландырсын өчен буыннан-буынга күчереп саклау да кирәк. Сабабаш төп мәктәбендә бу көннәрдә Бөек Җиңүнең 80 еллыгын каршылауга әзерлек эшләре бара. Укучылар укытучылар ярдәме белән шигырьләр, җырлар өйрәнәләр. Мәктәп бизәлешенә дә тел-теш тидерерлек түгел. Авылда сугыш ветераннары юк инде. Тыл ветераннары, сугыш чоры балаларын исә мәктәп коллективы кайгыртып тора. Бу атнада сугыш чоры балалары Сания һәм Гөлзәйнәп апалар балалар белән очрашуга килде. Укучыларны кызыксындырган сорауларга җавап бирделәр. Ә музейга кергәч, күңелдәге хатирәләр дә, йөрәктәге яралар да кузгалдылар. Сугыш җиле күпме сабыйның язмышына үтеп кереп, өмет-хыялларын челпәрәмә китергән, балачак бәхетеннән мәхрүм иткән. Сания апа Шәкүрова 1941 елның унбишенче сентябрендә Лесхоз бистәсендә туган. Әтисе Тимергалине сугыш башлануга ук яу кырына озатып калалар. Сания апага әтисен күрү насыйп булмый. Әтиләрен хәтерләгән апалары инде вафатлар. Ә ул еллар, ятимлек, авырлыклар бүгенгедәй истә, ди Сания апа. Мин әтине белмим инде, күрмәдем инде. Мин туганда әти киткән булган инде. Ярты яшьлек бала булып калганым. Исән-сау кайтып җитә алмады инде. Без әтисез үстек. Шул инде авыр тормышларда инде. Әни белән ике апам бар ие. Алар да урманда эшләделәр дә ген читкә киттеләр инде. Мин әни белән калдым. Шушында аннан инде 63 нче елны шушы Сабабашка килен булып төштем. Инде өеңдә ир-ат булмагач, кайбер кешенең абыйсы була, минем абый да юк, ни дә юк бит инде. Әни белә икебез инде. Авыр вакытлар инде. Сыер асраган булдык инде үзебезчә тырышып. Аны урмандага барып, агач төбе саен урак белә урып, уфалла белә тартып, шулай иттереп сыер асрадык. Аннары инде кыш буе эшләгән акчага печән сатып алабыздыр юк инде. Ул безнең күпме генә печән әзерләгәнбездер инде әйме. Шулай итеп яшәдек инде. Бер дә сыер да асрамасаң кирәк бит. Әле аның азапланып асрыйсың да, бозавын да апшап китәләр бит. Ә бозау ите ашамадык инде. Хөкүмәткә тапшырып бардылар. Сания апа, бүгенге көнебез Аллага шөкер дип яши. Ләкин күргән авырлыклар да онытылмыйлар. Ә иң йөрәктән китми торганы, балалар. Аллага шөкер, Аллага шөкер бу тормышларга мин дә Ходаем, Аллага шөкер бит. Кунак сыйларында яшибез бит хәзер. Кибеткә керсәң нәрсә ашыйсың килсә бөтен нәрсә бар. Өйдә өстәл өсләрендә тутырык. И Аллага шөкер, Аллага шөкер. Киленем дә бик әйбәт. Ике малаем бар. Берсесен әле генә озаттык, өченчесен Менә әле кырыгы тулып яңа китте бер малаем. Ул Афган сугышында булды. Ул, ул вакытларда инде күргәннәр инде ул баланы көтә-көтә. Мондый телефоннар юк бит инде ул вакытта. Хат та килми, хаты да әллә ничә айга бер генә бит инде ул. Аллага шөкер, аннан исән-сау кайтты инде ул. Ну, аның токымы да булгандыр инде. Операция, башына операцияләр ясап, хайран еллар үзен үзе йөртсә дә авырту булды инде. Менә әле үлеп китте. Алар лесхозда яшиләр инде. Монда инде менә ике малаем бар. Бәләкәе белә торам. Сания апаның чордашы Гөлзәйнәп апа тормышны да, балаларны да бик ярата. Ишле гаиләнең тормышы җиңел булмаса да, хезмәт белән яшәгәч, авырлыкларны бергәләшеп җиңә алганнар. Әй, шушы авылда тудым мин, шушы авылда тормышка чыктым. Әти элекке сугышта ранный булып кайтып, аяклары гариби, куллары. Бу соң сугышка бармады ул. 1889 нчы елгы ебагай әти. Әтинең карточкасы да мин икенче класста укыганда вафат булды инде әти. Параличланган иде. Шул безнең отметканы әйткән көне майда. Аннары инде әни белән абыйлар инде, абыйлар да бар, мин бит 11 нче бала. Иң, иң төпчеге. Инде хәзер бер үзем генә калдым. Абыйлар кайсы Иркутскида калды, кайсы Кемеровода. Шулай итеп, әни белән икебез генә дә тордык, сыерлар асрыйдык, шул икебезгә дә генә инде. Аннары колхозда эшләгәч инде, башта тавык фермасында эшләдем. 5 еллап. Аннары ул тавык фермасы бетте дә, бер ферма салдылар монда. Без сыер саудык. Алты хатын саудык. Безнең икесе 38 нче елгы, бүтәннәребез 40 нчы елгы. Без пенсиягә чыккач инде ул сыерларны туктарга төшеп киттеләр дә, менә шуның белән без э, пенсиягә чыккач ул фирма да бетте. Ой, мин әйтәм, эшләр егер рәхәтләнеп фирма да бетте дип йөрдек инде соңында. Әй, әтиләр барыбер сугышта булган бит инде, элек сугыш булса да ниме. Авыр вакытлар. Аннары инде безнең 32 нче елгы абый нидә Менә әле сугыш бара. Украинада хезмәт итте. Өч ел хезмәт итте ул име, менә шуннан аларга суык та тигәндер, ел татарлар гына булганнар. Абый әйтәдер, менә без кайтканда шәһәр булып калды дип Украинада дип. Алар төзегәннәр дә төзегәннәр. Иртә үлде 26 яшендә, армияләрдән кайткач, 26 яшендә үлде ул абый. Балаларны бик яратам мин. Үзебезнең дә өч кыз, өч кызга менә җиде оныгым бар. Биш оныкчыгым бар, ике кызыбыз монда авылда. Менә кече кызымның хөрмәтендә торам. Аның ике баласы бар. Ире үлде инде, нидә. Икесе дә Казанда укыйлар әле. Үзе картлар йортында эшли. Тагы бер кызым авылда тора алар. Алар Полян нидән Любияннан кайттылар. Любияннан кайттылар алар. Олы кызым Әлмәттә тора. Аның оныклар да шунда безнең Әлмәттә. Күпне күргән, авырлыкларны зур сабырлык белән үткәргән апалар авызыннан елларга иминлек бирсен дигән изге теләк дога сүзләре кебек кабул ителә. Сабабаш төп мәктәбе музее җитәкчесе Рания Исмәгыйлева үз эшен намус белән башкаручы мөгаллим. Ул Бөек Ватан сугышында катнашкан һәр авылдашы турында мәгълүмат тупларга тырыша. Иң әһәмиятлесе, бу эшкә укучыларны да җәлеп итә. Шушы музей ачылганда ук, обелиск төзелгәндә үк бөтен мәгълүматларны туплый башладык, ветераннарның үзләренә йөрдек. Шулай ук менә архив документларын алып кайттык. Һәм авылдан барлыгы ничә кеше сугышка китүен һәм ничәсе исән-сау кайтуын, шулай ук тыл батырлары белән әңгәмәләр үткәрдек, сугыш чоры балалары белән очрашулар үткәрдек. Шушы музей ачылганда ук, обелиск төзелгәндә үк инде бу мәгълүматларны туплый башладык. Һәм хәзерге көнгә кадәр шушы мәгълүматларны баетабыз ел саен. Менә Память народа дигән сайтта альбомнар төзеп булуын ачыкладык һәм һәрбер ветеранга быелдан башлап инде аерым альбом төзетергә булдык. Шулай итеп, без үзебезнең ветераннарыбызны, сугыш батырларын, шулай ук тыл батырларын, сугыш чоры балаларын барлыйбыз, алар белән әңгәмәләр үткәрәбез. Менә хәзер инде сугыш чоры балалары э, белән очрашулар үткәрәбез елда. Гаилә ядкәрләрен дә кадерләп саклый ул. Фронтовик бабалары Миннәхмәт Ибраһимов һәм Дәүләтгәрәй Әхмәтгәрәев сөйләгәннәрне Җиңү бәйрәме якынлашкан көннәрдә тагын бер мәртәбә хәтердә яңарта. Сугышка Сабабаш авылыннан 206 кеше киткән. Беренче көннәреннән үк йөзләп кеше китүе билгеле. Шулай ук сугыштан инде хәбәрсез югалулар, үлеп калучылардан соң инде 94 кеше исән-сау кайткан. Һәм менә шушы обелиск ачканда, инде шушы музей ачылганда 10 ветеран бар иде безнең. Менә шул ветераннарның бөтен истәлекләрен туплап, һәрберсе белән сөйләшеп, кайда хезмәт иткәннәре, ничек, нәрсәләр күргәннәре турында без әңгәмәләр үткәрдек. Менә шулар буенча укучыларга һәрвакыт мәгълүмат җиткерәбез инде. Мәсәлән, безнең авылдан Сталинград сугышында катнашучылар да булган. Шулай ук Курск дугасында безнең менә Сөләйман бабай бар иде инде, ул Курск дугасында сугышуы турында сөйли иде. Аннан соң Кызыл Йолдыз алган ветераныбыз да бар, Ахмадулла абый Кызыл Йолдыз алган ветеран ул. Ул вакытта инде менә шуларны белешеп, туплап куйган идек. Башта сөйләми иде бабай. Бер дә яратмады сөйләргә. Концлагерьда аның бик авыр булган инде. Ахырдан гына без инде теге сораша торгач, кайда булдың соң син, бабай? Ничек булды соң синең сугышта булуларың дигәч, безгә әйтте инде ул, балалар, мин кулда булдым бит, диде. Бик авыр хатирәләр, сөйләрлек тә түгел дип туктыйдыр инде ул. Ахырдан менә шул азат итүләре, азат иткәч инде, ул 50 нче елны гына кайтып ауган инде монда. Безнең туган йортына кайткан. Әле шуннан соң аларның менә өч малайлары туган. Аңарчы инде ике кыз, менә минем әнием иң олысы Раушания калган булган инде һәм 40 нчы елда аның сеңлесе туып калган инде Фирая. Ул кайткач менә шул ул Кайтканнан соң Ярыш артелендә, безнең бабай укыган булган ул, Ярыш артелендә бухгалтер булып эшләгән. Бик белемле иде ул бабай. Һәм теге исәпләүләр дә шуның хәтле менә оста итеп исәпләп күрсәтә иде. Шаккатаек инде без аңа. Шуннан эшен дәвам иткән. 90, 90 яшенә кадәр бакчада җир казып, үзе кипмәнләп, Җиләк-җимешләр, яшелчәләр үстерә иде. Без аңа сокланаек. Шундый менә теге шундый авырлыклар күрсә дә ген, нинди генә авырлыклар күрсә дә, тормышны дәвам итте бабай һәм үзеннән соң эз калдырды. Минем ике бабам дагын сугышта катнашкан. Бер бабаем Миннегәрәев Дәүләтгәрәй Миннегәрәевич, ул сугышның беренче көннән, көннәреннән үк киткән һәм әбием Факия шушы өч бала белән ялгыз калган инде. Менә аның турыда шул хәбәрсез бер тапкыр бер генә хаты килгән аның сугыштан һәм шуннан соң хәбәрсез югалуы турында хәбәр килгән. Икенче бабаем инде сугышка беренче көн 42 нче елны киткән икенче бабаем. Ул инде пленга эләгүе турында һәм шушы пленнан ничек итеп азат итүләре турында сөйли иде. Ул исән-сау кайтып, 90 яшенә хәтле яшәде. Аның менә аларның инде алты бала иде алар. Шулар турында сөйлим. Шулай ук менә кайнатам минем Гараев, Исмагилов Рауил, Исмагилов Рауил Корея сугышында булган. Шулай ук Корея сугышы турында да мәгълүмат аны теге югалган сугыш турында бик хәтирәләр дә юк. Ни өчендер аны бик сөйләмиләр. Ә менә кайнатам шушы Корея сугышында булган вакыйгаларны сөйли иде. Ул 50 нче елда киткән. Анда яраланып кайткан ул, бик каты чирләгән. Кайткач инде бер ел буе авыртып яттым дип сөйли иде. Менә алар турында да мәгълүматны бирәбез инде тарих дәресләрендә мисаллар китереп. Аннары соң шушы сугыш чоры балалары турында безнең альбом бар. Хәтер альбомы инде ул. Сугыш чоры балалары турында менә шушы альбомда инде һәрберсе укучылар үзләренең әбиләрен, бабайларын күреп, алар турында мәгълүматны туплыйлар. Шаккаталар инде менә шушындый авырлыклар күреп тә, никадәр хезмәт куйган минем әбием, минем бабаем, нинди эшләрдә эшләгән. Шулай булса дагын, ул менә балалар да үстергән. И шушындый авыр хезмәттә җиңү өчен әле күпме тырышлыгын куйган дип шакката укучылар. Еллар үтү белән күп вакыйгалар хәтердән җуела. Әмма без тарихны онытырга тиеш түгел. Тарихи хатирәләрне саклау, аларны туплап мәңгеләштерү һәм буыннан-буынга күчерү безнең бурыч. Менә шуны аңлап, Сабабаш төп мәктәбе музее Бөек Ватан сугышында Җиңүнең 80 еллыгын лаеклы итеп каршылау, ул елларны оныттырмау өчен намуслы эш алып бара. Атна информацион программасын алга таба дәвам итәбез. 21 апрель календарь битләрендә муниципаль хезмәткәрләр, ягъни җирле үзидарә көне буларак билгеле. Җирле үзидарә элек-электән кешеләргә иң якын хакимият орган булган. Бүгенге көндә җирле үзидарә органнарына территорияләрнең социаль-икътисадый халәтен, халыкның тормыш шартларын яхшырту, аны тагын да уңайлы итү буенча зур җаваплылык йөкләнгән. Тимершык авыл җирлеге башлыгы Айдар Хаҗиев менә инде унынчы елын җирлеккә кергән биш авыл биләмәсе белән тыгыз элемтәдә тора. Авыл җирлегендә башкарылган эшләр һәм куелган бурычлар, җитәкченең эш көне турында алдагы хәбәрдә. Айдар Хәнифулла улының һәр иртәсе узасы көнгә планнар төзү, мөһим мәсьәләләрне чишү белән башланып китә. Кул астында эшләүче белгечләр белән бергә җыелышып фикерләшәләр, проблемаларны чишү юлларын эзлиләр. Килеп туган проблемаларны һәм мәсьәләләрне хәл итү җирлекнең халык алдында төп бурычы булып санала. Аңарчы мәктәп системасында укытучы булып эшләгән Айдар Хаҗиев җирлек башлыгы вазыйфасына 2015 нче елда үз кандидатын тәкъдим итә. Үзем шушы Тимершык урта мәктәбен 11 еллык Белем алдым Тимершык урта мәктәбендә. Аннан соң 2000 2000 елда мәктәпне тәмамлап, 2000 елда Казанга инде Татар дәүләт гуманитар институтына тарих һәм филология факультетына укырга кердем. Анда 5 ел укыганнан соң шушы авыл җанлы булып үскәнгә инде, шушы авыл тартты дип әйтик инде. Үземнең авылны, Тимершыкны, халкын, хәзер инде Тимершык авыл җирлегендә бик яратам. Һәм 2005 э, елда үзебезнең мәктәпкә тарих һәм җәмгыять белеме укытучысы буларак эшкә кайттым. 10 ел шушы Тимершык урта мәктәбендә тарих һәм җәмгыять белеме укыттым. Шушыннан соң инде барыбер инде Ничектер бер урында гына торасы килми бит инде. Теге җәмгыятьтә әзрәк башка якларын да күрәсе килә. Көннән-көн социальләшү бара бит инде. Э, әкрен генә шушы җирлек системасында сайлауларда катнаша башладым. Аннан соң инде дүрт созывта инде сайлау комиссиясе председателе булып эшләдем. 2090 сайлау участогында Тимершыкта. Шушыннан соң инде Нәрсә дип әйтим инде, үземнең кандидатураны шушы депутат буларак үзем бирдем инде. Чөнки әйткәнемчә, шушы авыл җирлеге системасында эшләп карыйсы килгән иде. Теге үземне шушы урында күрәм дип әйттем инде. Кемдер теге этеп төртеп бу эшкә кермәдем. Тимершык авыл җирлегенә Сабай, Миңгәр, Кызыл Мишә, Көек, Тимершык авыллары керә. Барлыгы 680 хуҗалык, 1542 кеше яши. Җирлектә 47 эшмәкәр, 107 үзмәшгульдә үз эшләрен ачып җибәрүгә ирешкәннәр. Ә Тимершык авылында 845 кеше гомер кичерә. Мәктәптә 165 бала укый, садикка 40 бала йөри. Яшьләр авылда кала дип әйтик инде. Менә Тимершыкның үзендә яшьләр авылда кала, чөнки Яшьләр авылда калсын өчен мөмкинлекләр бар. Аннан соң инде безнең зурлык буенча икенче авыл Кызыл Мишә. Менә Кызыл Мишәдә генә бөтен мөмкинлекләр бар. Анда коррекцион мәктәп бар, бүгенге көндә эшләп килә торган садик бар, фельдшер-акушерлык пункты бар, э, мәдәният йорты бар инде. Миңгәр үзенчәлекле җир. Анда туристик әһәмияткә ия Учреждениеләр күп. Үзегез беләсез инде, Манара спа комплексы, Дубай ял итү комплексы. Анда инде безнең күлләр, сулыклар, туристик маршрутлар. Гомумән, яшәргә бөтен мөмкинлекләр дә теге чит ил курортларыннан ким түгел. Авыл җирлеге мәктәп, мәдәният йорты, фельдшер-акушерлык пункты, балалар бакчасы белән берлектә кулга-кул тотынышып эшли. Җирлеккә кергән шушы 18 учреждение белән һәрвакыт тыгыз элемтәдә тора. Безнең балалар бакчасында бүгенге көндә 43 бала тәрбияләнә. Хәзер инде ике төркемгә калып эшлибез. Авыл җирлеге Башлыгы белән без бик дустанә мөнәсәбәттә эшлибез инде. Ул һәрдаим безнең эшебезне барлап, контрольдә тота дип әйтәсе килә. Бергә-бергә киләчәктә дә дус итеп, матур итеп эшләргә язсын. Аларны шушы бәйрәмнәре белән котлыйбыз, эшләрендә уңышлар, саулык, сәламәтлек телибез. Авыл җирлегендә халыкка эш бар, бигрәк тә хуҗалыкта. Бюджетта һәм авыл хуҗалыгында эшләүчеләр өчен төрле программалар каралган. Сиксәнгә 20 программасы ярдәмендә торак шартларын яхшырту мөмкинчелеге бар. Яңа гаилә коручылар өчен арендалы йортлар төзелә. Җирлеккә кергән авыллар елдан-ел матурая, төзекләндерү эшләре алып барылып тора. Үзара салым акчасына да җирлектә бик күп төрле эшләр башкарыла. Үзебезнең җирлекне төзекләндерүдә, иң беренче чиратта, юллар төзекләндерүдә, шулай ук инде уен мәйданчыклары, шулай ук инде зиратларны төзекләндерүдә, күперләр, шушындый эшләрдә без инде чишмәләр төзекләндерү, шушындый эшләр башкардык. Елныкын елга матур итеп инде эшләгән эшләр шушы кешенең күз алдында. Бу инде программаларда катнашу, самообложениедә бигрәк тә инде. халыкның фикерен исәпкә алып, сотлар, сот граждан, халык җыеннары үткәреп, шунда киңәшеп эшләнә торган эш бит инде. Быел дагы менә 25 нче елга, 2025 нче елга планнар бар. Безнең инде Тимершыкта үзебезнең менә бабайлар әйтүе буенча 72 нче елларда салынганмы соң, асылмалы басма бар Мишә елгасы буенча инде. Аннан элек теге фермага эшкә йөргәннәр инде. Шушы күперне төзекләндерү һәм инде бер өлешенә инде икегә бүлдек инде юлларны төзекләндерү эшен дәвам итәчәкбез инде. Кызыл Мишәдә шулай ук юлларны төзекләндерү эше безнең инде Миңгәрдә шулай ук юлларны төзекләндерү, анда асфальт бит инде, ямочный ремонт, асфальт дорога инде анда булачак. Ә безнең Көек белән Сабай авылларында ничә еллардан бирле дәвам итә инде, соңгы өч елда эшлибез инде без аны. Зиратларны төзекләндерү, бигрәк тә агачларны кисү, куакларны чистарту эшләре алып барылачак. Ут яки су беткәндә дә, юлларны төзекләндерергә, торак шартларын яхшыртырга кирәк булганда да халык авыл җирлегенә мөрәҗәгать итә. Ә җитәкчеләр инде кулларыннан килгәнчә ярдәм итәргә тырыша. Үземнең коллегаларымны, гомумән, кем шушы җирле үзидарә системасында хезмәт куя, чын күңелдән тәбрик итәм. Инде алдагы тормышта дөньялар тыныч булсын, семьяларда иминлек булсын һәм инде шушы үзебезнең җирлекне, республиканы үстерү буенча барлык көчне куеп эшләргә дә эшләргә, тәннәре сәламәтлек булганда. Җирле үзидарә органнарында эшләүче хезмәткәрләргә зур уңышлар, ныклы сәламәтлек, гаилә иминлеге, казанышлар телибез. Ә хәзер спорт яңалыклары. Бу атнада Татарстан Республикасы Социаль фонды хезмәткәрләре Собада кунак булды. Идарәнең клиентлар белән эшләү хезмәткәрләре үзләрен спорт ярышларында көч сынашып ял иттерделәр. Спартакиада ярышларының зона туры хакында тулырак Әлфия Мөбарәкова хәбәрендә. Сәламәт тәндә, сәламәт акыл дигән мәкаль һәрчак актуаль булып кала. Соңгы вакытта төрле министрлыклар үз коллективлары белән төрле спорт ярышлары үткәрәләр. Мондый очрашулардан һәркем канәгать кала. Шушы көннәрдә Россия Федерациясе Социаль иминиятләштерү пенсия фондының Татарстан Республикасы буенча идарәсенә караган җиде районнан вәкилләр Байлар Сабасына җыелды. Сегодня мы рады приветствовать э, наших уважаемых коллег, которые приехали из семи районов нашей республики. Сегодня у нас проходит северная зона, ну, северные районы у нас посетили. Это у нас Атнинский, Арский, Сабинский, Тюлячинский, Высокая гора. Потом э, Мамадыш приехали к нам в гости. Вот сегодня все собрались, очень активная проходит борьба сейчас, игра. Желаю всем успехов. Республиканың төньяк районнарыннан килгән социаль иминиятләштерү пенсия фондында эшләүчеләр җиде төрле спорт ярышларында катнашып, көч сынаштылар. Ә Саба җире мондый очрашуларны үткәрергә һәрвакыт әзер. Саба инде ул һәрвакыттагыча матур итеп, колачларын җәеп каршы алды. Без Сабаны инде менә унтугызынчы елдан безнең управление ларны кушып, алты районны инде Сабада безнең центр ясадылар бит инде. Шуннан бирле без инде Сабалар белән һәрвакытта тыгыз элемтәдә торабыз. Спартакиадалар безне берләштерә инде, менә әйтәсе килә, үзебезнең управляющийга да, профсоюз комитетларына да яңарткан өчен шушы ул спартакиадалар берничә ел булмыйча торган ие. Узган елдан яңадан яңарттылар, коллективларны берләштереп, матур итеп, шулай итеп уздырабыз. Былтыр Кукмарага да бардык, полный состав белән чыгыш ясадык, бик довольный булып кайттык, риза булып кайттык. Бу быел да полный состав белән килдек. Пенсия фонды вәкилләре халыкка бигрәк тә лаеклы ялда булучы пенсионерларга якын кешеләр. Аларның йөзләре елмаюлы, кәефләре яхшы. Халык белән тыгыз элемтәдә эшләүчеләр спорт ярышларында да сынатмадылар. Ярышлар булгач, аның җиңүчесе дә була. Беренче урында Теләче, икенче урында Арча, өченче урында Биектау социаль иминиятләштерү пенсия фонды бүлекчәләре. Безнең коллективны ул сплачивать иттерә. Бу неформальный обстановканы иң беренчесе. Икенчесе инде сәламәтлек өчен. То есть в любом случае монда әзерләнер Монда ярышка чыгар алдыннан алар бит әзерләнәләр. Әзерләнәләр кая? Шул ук залга кереп, йөзепме, бадминтон уйнапмы, теннис уйнапмы, аларның үзләренең сәламәтләрен тагын да күрсәттерәләр. Соответственно, производительность труда улучшается. Бүген Халыкара һәйкәлләр һәм истәлекле урыннар көне билгеләп үтелә. Саба районында да горурланып сөйләрлек тарихи әһәмияткә ия һәйкәлләр, урыннар бар. Әйтик, Саба Җәмигъ мәчетенең тарихы унтугызынчы гасырга барып тоташа. 1841 нче елда Казан сәүдәгәре Габдерәшит Юнысов әнисе Җәмиләнең туган авылына бүләк итеп, нәкъ Саба үзәгендә кирпечтән ике катлы итеп салдыра аны. Бүген дә мәчет үз вазыйфасын үти, дин тотучы халкын үзенә җыя. Борынгы мәчетебезнең 184 еллык тарихы бар. Һәр төбәкнең горурланып сөйләрлек тарихи урыннары, архитектура һәйкәлләре бар. Һәркайсының үз тарихы, үз язмышы. Без исә туган җиребезнең ерак тарихын күрсәтеп, ут-суны, дәһшәтле елларны, заман үзгәрешләрен кичеп килгән мәдәни мирасыбызны, аның тарихын белергә һәм сакларга бурычлы. Егерменче апрельдә православие динен тотучылар Олы көн уразасы тәмамлану һәм Христосның яңадан терелү көнен бәйрәм итәчәкләр. Бу көн христианнарның иң якты һәм күркәм, өмет, яз һәм рухи яңарыш бәйрәме. Пасха намус кушканча яшәргә, шәфкатьле булырга өнди, ә җиде атна дәвам итүче пост күңелне, тәнне чистарта. Православие динен тотучыларны бәйрәмнәре белән котлыйбыз! Сезгә бәхет, сүрелмес яшәү дәрте, сәламәтлек һәм иминлек телибез. 21 нче апрель көнне җирле үзидарә органнарында эшләүчеләр үзләренең һөнәри бәйрәмнәрен билгеләп үтә. Сезне дә чын күңелдән һөнәри бәйрәмегез белән котлыйбыз, эшләрегездә, тормышларыгызда уңышлар телибез. Хөрмәтле телевизор караучылар, сез Саба дулкыннары телевидениесендә соңгы хәбәрләр белән таныштыгыз. Әгәр дә чыгарылышыбызны карамый калгансыз икән, социаль челтәрдәге битләребездә карау мөмкин. Без сезне үзара хезмәттәшлеккә дә чакырабыз, төрле очракта да Саба дулкыннары телевидениесына мөрәҗәгать итә аласыз. Алда файдалы мәгълүматлар белән танышырсыз, ә без сезнең белән саубуллашабыз. Яраткан илебездә һәркайсыбыз тыныч, яхшы, мул тормышта, туган телебездә иркен аралашып яшик. Имин булыгыз, ялларыгыз күңелле үтсен!